Näli yaڭı başlagan bir тоже 2 yıllık başlangan i. Mine näli tutulmadım 2 yıl başta yakında kelme. Mine hazır indi Allah birse nişikte ülgürtüp bitirip mayga şaklı. Mayga şaklı. Халык кайса халык. Менә миндә шул гомумән сораулар менә күп. Зифа апа, бераз гына булса да менә серен шиша аласызмы? Менә майда дисез бит инде. Без майга чаклы әле бер ярты ел бар. Берәр теге читен генә булса да әйтә аласызмы? Нинди темага булачак? Ниндирәк геройлар булачак? Ниндирәк юнәлеш булачак? Менә кичкенә генә берәр шундый берәр серен. Кичкенә генә мин теге гел югорыннан башламыйм, конечно. Аның бар прототиплары. Но без бит кешенең гомер юлын күзәтә алмыйбыз. Кеше ул ана әллә кайда яши. Ниндидер аның башы бар. Мин аның бүгенге көндә тормышын күрәм. Шуңа күрә кеше гомер дип әйтсәң инде гомеренең күбен эчә дә бер вакыт дингә килә. Менә главный башланган әйбер шул. Менә бу яңа китаплыкта инде, әйме? Әйе, дингә килә. Әйе. Кеше нәрсә китерә дингә? Аның бүтән уже ябышыр әйбер калмый. Ул туктай алмый. Аның бүтән ябышыр әйбер юк. Менә шын нидән кеше язмышы бу. Аха. Булды. Моның белән без шикләнәбез инде. Калганы китаптан укыгыз дигән эмез, Зифа апа.